Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичерүче Гаяз Салимханович һәм Римма Камильевна Арслановлар гаиләсендә бүген олы тантана. 10 август көнне алар үзләренең энҗе туйларын каршылыйлар. Онтылмаслык гомер бәйрәмләре уңаеннан Гаяз Салимханович яраткан тормыш иптәшенә котлау сәламе юллый. Жүләр яшьлек елларымның иң күркле көне дә 30 ел элек муллык тулы җылы август айының 10 санында булды. Шул вакыт мин сине гомерлеккә ярым итеп гөрләп туйлар уздырдык. Римма минем ышанычлы кыям, таянырдай тал тирәгем, сердәшем, якын дустым, иң кадерле кешемә әверелде. Билгеле, олы диңгезгә кечкенә корап чыгып киткәч, аның төрле зурлыктагы дулкыннар йыгытырга тырыша. Без дә үз чиратыбыздан авырлыкларны күп күрдек. Бер кирпичтән дигәндәй өй кордык, бер кашыктан тотынып тормыш тупладык. Безнең ышанычыбыз тик бер-беребездә генә иде. Гомере буе син җаным дип, ул миңа ышанган күзләре белән карап, алга атларга көч бирде. Бер-бер артлы бәхетле итеп татлы кызларыбыз дөньяга туды. Инде бүген сөекле оныгыбыз да шатландырып үсеп килә. 30 ел эчендә 30 төрле генә кайгы, хәсрәт, сөенеч һәм шатлыклары булмады. Алар күп нөллек санаган өстәлгән саннар белән исәпләнә. Барысын уртак бүлдек. Билгеле алтыным, минем холкым да шикәрләрдән түгелдер. Мин моны аңлыйм. Ылыгая барган сайын кайбер адымнарымны искә алып үкенеп тә куям. Әгәр сине рәнҗеткән мизгелләрем булса, түбән башымны иеп, гафу үтенәм. Һәм бүген шундый матур туй көне без уңаеннан янәдән сине бик яратам дип исеңә төшерәм. Гомерләр ул шикле әйбер. Шуңа да теләгем, әле алтын туйыбызны һәм бриллиант туйыбызны да бергә каршы алулары. Безгә бит бар кем өчен яшисе, кем өчен тырышып эшлисе. Рәхмәт бар булуың өчен, мине аңлап яратканың өчен алтыным. Бәхетлеме дип миннән сорамагыз. Бәхетне бит булмый аңлатып. Йөрәк белән була аны тоеп, күңел белән сөеп, яратып. Үлчәүләрдә үлчәп булмый аны. Юктыр аның кеше, олысы. Нәни генә булып тоелса да гомерләргә җитә җылысы. Сатып алып булмый бәхетләрне, алып булмый көнгә, айлыкка. Ике йөрәк бергә тибә икән, әйләнә ул иң зур байлыкка. Канатлары булмаса да аның, алып менә күккә, биеккә, үзең белән үзең сөйләштерә, җырлата да, аннан биетә. Шундый чакта очрап урамнарда минем арттан карап калсагыз, жүләр дисәгез дә үпкәләмим, бәхетемне шуннан аңларсыз. Саклый алсам шушы байлыгымны, Ходаема булып рәхмәтле, мәхәббәтем белән бәхетле мин, яратуым белән бәхетле. Хөрмәтле Римма Камильевна, яраткан тормыш иптәшегез махсус сезгә дип җыр да сайлап куйган, аны бергәләп тыңларга чакырып каламын. Şatlыкны ике иткәндә, арашлардан аңлап яшәү кирәк. Якты киләчәкне көткәндә, яратканның янәшәмдә, яратканның һәр чак янымда. Мин ышанам гомер буйларында,
торган йөрәкләргә сабырлыкны бирсен бер Ходай, бергә булуның кадерен белеп, тормыш юлын үтәрбез шулай. Яратканның янәшәмдән, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Яратканның янәшәмдән, яратканның һәр чак янымда, мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Мин ышанам гомер буйларында, бәхетле яшәрбез тагында. Арслановлар гаиләсе Гаяз Салимхан улы һәм Римма Камил кызының 30 еллык энҗе туйлары белән иң олы байлыклары, яраткан кызлары Гөлназ, Гөлшат, Регина, аныклары Султан котлап, шулай ук бүген җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. 3 кызлы, 3 йолдызлы, иң газиз булган әтиебез һәм әниебез. Сезгә Хак Тәгалә олы бәхет бүләк иткән. Ул да булса парлы, мәхәббәтле гомер. Без бүген инде әкрен генә үзебездә олыгаеп, бик күп әйберләрне аңлый башладык. Гаиләдә һәр вакыт кояш кына яктырып тормый. Авырлыклары аның болытын чыгарып, яңгырын да яудыра дигәндәй. Әмма никадәр генә бураннар дуласа да, гомердә әти белән әнинең безнең алда орышканнары, үпкәләшкәннәре булмады. Шуңа да без бер-береңне ярату, димәк хөрмәтләү, димәк аңлау дип үстек. Әтиебез гомер буе бар саулыгын куеп, гаиләсе өчен эшли. Әниебез әтиебезнең терәге һәм кирәге булып, гаилә учагын саклый. Шундый булырга да тиештер инде ул безнеңчә матур гаилә. Сый тулы табын артында җыелышабыз да, әткәй үзенең төпле сүзләрен безгә сөйли. Шәй артында аны яратып тыңлыйбыз. Әнкәйнең киңәшләрен дә без алтыннан санап, икесен олы, изге кешеләребез буларак бик яратып яшибез. Инде бүген яннарында кечкенә кызлары Региночкалары һәм оныклары Султаннары. Без үсеп җитеп, беребез эшли, икенчебез уку тәмамлый дигәндәй, өйгә кунакка гына кайтырга мәҗбүрбез. Әмма без беләбез, нинди генә авырлыклар, кыенлыклар юлыбызда очрамасын, өйгә шалтыратсак, ике фәрештәбез бергә сөйләшеп, киңәш кылып, төн эчендә әти килеп җитеп, бар сорауларны да шишәчәк. Шуңа без бәхетле дә. Безнең ике биек таудай олы фәрештәләребез бар. Алтыннарыбыз. Ихластан котлыйбыз сезне матур туй көнегез белән. Бар кылган игелекләрегез өчен олы рәхмәтләр укыйбыз. Гомер буе сезнең алда бурычлы булып калырбыз һәм киләчәктә йөзегезгә кызыллык китермичә, тик шатландырып кына яшәргә ышандырабыз. Әти, әни, язмыш сукмаклары сезне очраштырган, бер-берегез белән таныштырган. Ике йөрәк берсе-берсен тапкан, саф сөюләр сезне кагыштырган. Ушак кабыздыгыз гомер көзе, күңелегездән читкә китмәсен. Мәңге сүнми торган сөю хисе сезне бер үк ташлап китмәсен. Тормыш куйган сынауларга яшисез бирешмичә, бер-берегезне хөрмәт итеп, олылап, тиешенчә. Бер-берегезгә ныклы терәк булып, 30 ел сез бергә яшисез. Яшәү дәврегездә ялгыш та сез авыр сүзләр белән дәшмисез. Үсеп килә сезнең дәвам булып, гомер биргән балаларыгыз. Тәбрик итәр өчен энҗе туегызга җыелганнар алар, карагыз. Теләкләрнең кайсын теләсәк тә, әти-әни сезнең хөрмәткә аз булыр күк олы рәхмәт хисе тулып таша безнең йөрәктән. Котлы булсын энҗе туйларыгыз, саулыкларның сезгә корышы. Гел шатлыклар бүләк итеп яшәү балаларның изге бурычы. Игелегебезне күреп яшәгез гел, сезгә насыйп иткән гомердә. Язсын әле картлык көнегездә оныкларның бәхетен күрергә. 30 елда сизелмичә үткән, пар балдаклар кигән көннәрдән. Тик шулай да мәхәббәтнең көче сүрелмәгән сезнең йөзләрдән.
Язмыш дигән нәрсә гаҗәп кызык, очраштыра насыйп ярларны. 30 еллар үткәч, кем сагынмас гашык булган тәүге язларны. Тик шулай да, сез һаман да япь-яшь, әйтерсең дә никах туйыгыз. Карашыгыз назлы, игътибарлы, гүзәллектә генә уйыгыз. Энҗе туйдан соң да дөнья бетми, алда әле күпме сынаулар, алтын, якут туйлар сезгә телим. Насыйп булсын безнең юраулар. Һәр чак шулай парлы булып, җитәкләшеп тормыш көтегез. Шатлык борчуларны тигез бүлеп, гомер юлын бергә үтегез. Туй бәйрәме белән шын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә булган изге теләкләрне җырга кушып бүләк итәбез. Хөрмәтле Гаяз Салимҗанович һәм Римма Камилевна, энҗе туйыгыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алдада яшәгез. Әлеге җыр бары сезнең өчен генә яңгырый. Başlanığı